Мы единственный племзавод на сегодняшний день в Татарстане. Фәрит Мөхәммәтшиннең Яңа Шишмә районына эш сәфәре от заводыннан башланды. Ул Петропавловск бистәсендә урнашкан. Монда эшмәкәр Николай Скоков 2016 елдан бирле Орлов токымлы чабышкылар үрчетә. Авыл хуҗалыгы министрлыгыннан субсидия алган. Нас субсидирует содержание лошадей на Казанском ипподроме. Казан ипподромында атларны тоткан өчен түләнгән бәянең 80% кире кайтарыла. Мондый ярдәм Татарстаннан башка бер җирдә дә юк. Өстәвенә ел саен бер атны асраган өчен 57 мең сум түләнә. Мин бик канәгать. Доволен и хочу выразить слова благодарности руководству республики. Николай Скоковның бүген 250 аты бар. Аларны күбесенчә Төньяк Кореяга сата. Ихтыяҗ зур ди. Моннан сатып алган чабышкылар ярышларда беренчелекне яулый икән. Фәрит Мөхәммәтшинга шундый донлы атларны күрсәттеләр. Орлов это от графа Орлова? Да, через 3 года будет 250 лет породе. Это самая первая порода в мире, российская. От заводы райондагы зур предприятиеләрнең берсе. Яңа Шишмәдә күбесенчә авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнәләр. Республика буенча социаль-икътисади рейтингта 6-нчы урында тора. Монда күп балалы гаиләләрнең саны арта. 1412 мәктәп укучысыннан 145-е беренче сыйныфка баручылар. Бүген 17 балага мәктәпкә җыенырга булыш акциясе буенча портфельләр тапшырдылар. Монда хәйрия эшләрнең ярдәме зур булган. Кечкенә Варварага бүләкләр ошаган. Я рад, что мне подарили ранец. Хочешь в школу пойти? Хочу. Мәктәпкә җыенучы һәр балага Фәрит Мөхәммәтшин үгет нәсихәт бирде. В добрый путь, удачи вам и успехов. Шулай ук бүген 14 яше тулган егет-кызлар паспортлы булды. Яшь гвардия вәкилләре аларга Татарстан конституциясын бүләк итте. 8-нче сыйныфка баручы Нияз да бүген паспорт алды. Мәтләр дә паспорт алган дип 20-че. Мин шатландым, килеп тордым. Менә хәзер мин Россия гражданины, хәзер мин зур кеше булдым инде. Район ЗАГСында озак еллар бергә гомер кичергән парларны тәбрикләделәр. 4 парның икесе алтын туйларын, икесе сапфир туйларын бәйрәм итә. Алар гомер буе районда яшәп, хезмәт итеп, балалар тәрбияләгәннәр. Фәрит Мөхәммәтшин котлау сүзләре җиткерде. Тату гаилә. 50 елдан 50 ел атыгы белән бергә яшәп, балалар үстереп, оныкларын күреп, аларны тәрбияләп, безнең республиканың дәрәҗәсен күтәрәсез. Бердәм Россия партиясе көннәре республикада 2004 елдан башлап уздырыла. Даими рәвештә төрле районнарда үтә. Депутатлар белән халык арасын мондый төр очрашулар тагын да якынайта, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Очрашуга Кама аръягындагы 10 район вәкилләре җыелган иде. Халык арасында булырга кирәк, һәм без аны үтәргә тырышабыз. Аларның киңәшләрен, сорауларын, тәкъдимнәрен ишетеп, менә кайткач, тагын бер кат үзебезнең көндәлек эшебездә карарга тиеш булабыз. Район үзәгендә бүген узган чараларны халык та уңай бәяләде. Безнең районда Бердәм Россия көннәре үтү бик әйбәт инде. Менә мин бүген урынлар күрендем, табиблар күрендем инде, язылган инде. Әйбәт, мин бик шат. Бүген районга Казан табиблары да килгән иде. Аларга күренү өчен алдан язылырга кирәк булган. 160 кешегә медицина ярдәме күрсәтелде дип хисап тоттылар. Шулай ук дәүләт сайты депутатлары халыкны кабул итте. Гомумән районда 12 мәйданчыкта төрле дәрәҗәдәге очрашулар үтте. Аралашуның мондый форматын башка районнарда да дәвам итәчәкбез дип ышандырдылар. Яңа Шишмә районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәидова, Яңа Гасыр каналы.